Балаларның саны күпмерәк икән? Бүгенге көндә 146 бала учетта тора. Алар арасында 101 бала аналардан ул чирне алдылар. Бөтен Россия белән чагыштырганда, Россия буенча 2% бала аналардан зарарлана. Безнең республикада ул показатель 1,5% гына. Учетка баскачта без аларга бирәбез дару, чтобы баланы заразить итмәсеннәр. Шуңа күрә алар арасында бар хатын-кызлар бик дөрес юл белән җирмәгәннәре, кайсы наркотик употреблять итәләр, кайсы коммерческие секс услугаларда оказывать иткән хатын-кызлар бар. Алар белән, конечно, эшләве авыррак. Мәчеткә йөри торган хатын-кызлар да отказывать иткәннәре дә бар иде. Но аларны как-то даже через мәчет аркылы алар белән сөйләшеп, шулай алар янына барып, все-таки аларны мотивировать иттек, чтобы алар дарунларны принимать итәргә тиеш, иначе бала заразиться может. Лечение, хәзерге менә лечение, без аны 2006 елдан используем, лечение ВИЧ-инфекции. Шул лечение ул бик яхшы күрсәтә үзен. Дару алган авыртулар, алар үзләрне бик яхшы сизәләр, эшлиләр, балалар табалар, семьялар белән торалар. Ләкин бүгенге көндә ВИЧ-инфекцияны без хронический авырту дип әйтәбез ичендә. Авыртулар арасында күпме хронический авыртулар бар, күп ичендә. Шуңа күрә ВИЧ-инфекция да шундый инде ул, хронический бара торган авырту. Аны гел лечить тора кирәк. Бер тапкыр лечениегә баскач, хәзерге көндә 56% больнойлардан лечить итәбез. Вот, бөтен больнойлардан 50%-ын лечить итәбез. Ул больнойлар бөтенесе әйбәт үзләрен хис итәләр, эшлиләр. Калганнары пока карап торабыз. Кирәк булганда гел алып торабыз. Ел арасында 1000 артык больнойны лечениегә алабыз.